телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшуын башлап җибәрәбез. Шушы көннәрдә без шатлыклы, бик бәхетле көннәр кичерәбез. Бездә зур бәйрәм. Теләче районының Олы Тиләҗе авылында гомер кичерүче Газиз әниебезнең, кадерле әбиебезнең Сафина Мәүлиха Мөбарәк кызының 80 яшьлек олы юбилее. Әниебез августның ямьле матур бер көнендә искиткеч гүзәл табигатьле Саба районының Мамалай авылында дөньяга килә. Гаиләдә 2 бала тәрбияләнеп үсәләр. Кечкенәдән күп авырлыклар күреп, язмыш сынауларына бирешмичә, бүгенгәчә матур гомер юлы үтә. Әниебез, әтиебез Госман белән бик күпләргә үрнәк булып, 50 ел бергә гомер кичерделәр. 2 ул һәм 2 кыз тәрбияләп үстерделәр. Тик ни кызганыч, 7 ел элек әтиебез безне калдырып китте. Әйе, ни генә булса да тормыш дәвам итә. Бүгенге көндә әниебез төп йортта улы Марсель, килене Лилия гаиләсендә яши. Әниебез киленнәрен үз кызыдай, кияүләрен үз улыдай күреп яратты. Әниебезне дә кияү киленнәре бик яраталар, хөрмәт итәләр, рәхмәт аларга. Инде менә бүген әниебез, ак әбиебез үзенең олы юбилеен каршылый. Без аның балалары, кияү киленнәре, оныклары, оныкчыклары барыбыз да җыелып, әниебезне 80 яшьлек олы юбилей белән кайнар котлыйбыз. Һәм үзебезнең аңа булган иң изге, ихлас теләкләребезне җиткерәбез. Газиз әниебез, кадерле әбиебез. Сиңа иң мөһиме саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер юлы, күңел тынычлыгы телибез. Без кайчан гына әниебез, әбиебез янына кайтсак та, шәйе кайнаган, өстәле ниғмәттән тулып тора. Аның күңел җылысы, төпле киңәшләре безне гомеребез буена озата бара. Кадерлебез. Көннәрең шатлык белән үтсен, күңелең тыныч, киләчәгең җыр кебек матур булсын. Безнең туган йортыбызның яме бит син, Газиз әниебез. Ата-ана өчен бала инде ул үзе әни. Әти булса да, барыбер бала. Менә без үзебез, әниләр, әтиләр, хәтта янарыбызда, оныкларыбыз да йөгереп йөри. Шушы самими балалык хисләрен яңадан тоемлар өчен синең янга җыелабыз. Киләчәктә дә без балаларыңның, оныкчыкларыңның игелеген күреп яшәргә язсын сиңа. Барысы өчен дә мең рәхмәт, әни. Гомерең матур усын, әнкәй бәгърем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз көләш булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Котлы булсын әнкәй юбилеең, кояш сиңа көлеп карасын, салмак кына искән таң җилләре чәчләреңне сыйпап тарасын. Син булганга без бик бәхетле, синең белән якты көнебез, безнең белән син дә бәхетледер. Сиңа озын-озак гомер телибез. Иң изге теләкләр белән сине яратып балаларың, кияү киленнәрең, 8 оныгың, 7 оныкчыгың. Әлләнигә әнкәйемне гел сагынам үзелеп, ары якын булса көндә кайтыр идем йөгереп. Һаман аппак чәчкәдәдер безнең авыл бакчасы, әнкәйләр саф күңелле теләр безгә мәңге баксашы. Бак чәчкәдәдер безнең авыл бакчасы, әнкәйләр саф күңелле теләр безгә мәңге баксашы. Бер елмайып бер бараса, дөнья ямгә күмелә. Yollarıma şəşkəglər sidilər, Xamarab bak şəşkədədir bizning avlı boqşası, ənkəylə saf күңелле dillər bizgə мәңгі boqsaşı. Şaklarda ingelik, ənkəylərgə barasın, ənkəyləndə qədrlirək, jirdəkimni tabasın. Yüzlərindəki yaxtılıq, xətrləkdə ay nurun, ənkəy jirdəyin zur keşik, onu bilir bir şatı jırın. Yüzlərindəki yaxtılıq,
kejirden zor kişi Ol benim bir şadı jırım Amalap bak şaşkadadır Bizning avlı bakşası Enkede saf küngüllü dillen Bizgen hangi baksaşı Yüzlerindeki yoktılık Hatırlatta vay nurun Enkecirdeyin zor keşi Ol benim bir şadı jırım Enkecirde in zor keşi Ol benim bir şadı jırım Ol benim bir şadı jırım Ol benim bir şadı jırım Hürmetli televizor qarawçılarыбыз, jırlı bölek tapşırığını tamamlayız. Sizge kişilerinin yemlisin, yollarının köngüllisin tilep qalabız. İsen emin bulağız.